Борчулар калсын дигән уй белән ел саен чыгабыз икенче елга. Һәм менә өченчесенә зәңгәр, зәңгәр өченчесе. Кызыгы кимеде. Зәңгәр өченчесе. Барсы да бар, ашарга да бар, кияргә дә бар. Ләкин нинди хыялый омтылышлар яшьләрдә дә, өлкәннәрдә дә Апа-җаным, син бал җитәсең бугай. аз кебек. Бәлки кайберәүләрдә бөтен. Яхшысы да булды, яманын да күрдек. Ел матур үтте. Ил өчен, республика өчен, район өчен. Кышларыбыз киләсе елга икеләтә кабатлансын иде. Куанычлы, җанын тынычландыра торган ел килсен иде. Киләчәк турында уйлаганда күңелсез уйларга батмасак иде. Күк йөзе аяз иң беренче теләк безнең халык теләге шул. Сугыш туктасын.